Икенде намазының дүрт рәкәгать фарызы. Икенде намазының дүрт рәкәгать фарызы дүрт кыям, дүрт ркүк, сигез сәҗдә һәм ике кагъдәдән тора. Кыям, тәкбирдән соң аягүрә тору. Ркүк, бөгелү. Сәҗдә, маңгайны намазлыкка тидерү. Кагъдә, утыру. Иң элек кеше ният кылырга тиеш. Ният кылдым икенде намазының дүрт рәкәгать фарызын үтәргә, халисән лилләһи тәгалә. Аннан соң кулларын күтәреп, баш бармакларының битләрен колак йомшаклары артларына тидереп, тәкбир әйтә. Аллаһу әкбәр. Аннан соң кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Шуннан соң сәнә догасы укыла. Сүбхәнәкә Аллаһуммә вә бихәмдик, вә тәбарәкә исмүк, вә тәгалә җәддүк, вә лә иләһә гайрук. Аннары Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Әмин диелә. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Иyyaka нәгъбуду вә иyyaka нәстәгыйн. Иһдинас сиратал мустәкыйм. Сиратал ләзина ән'амтә аләйһим. Гайрил мәгъдуби аләйһим вәләд-даллин. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте, яки бер зур аять укыла. Иза җаа насруллаһи вәл-фәтх, вә раәйтән-наса ядхулуна фи диниллаһи әфваҗа, фәсәббих бихәмди раббика вәстәгъфирһ, иннәһу кана тәвваба. Тәкбир әйтелә, ркүгкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүг тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял азыйм. Сүбхәнә раббиял азыйм. Сүбхәнә раббиял азыйм. Ркүгтән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәми'аллаһу лимән хәмидәһ. Раббәнә вә ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Аллаһу әкбәр. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Икенче сәҗдәдән тәкбир әйтелеп, икенче рәкәгатьнең кыямына торыла. Аллаһу әкбәр. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Икенче рәкәгатьнең кыямында сәнә һәм әгузу укылмый. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә әмин әйтелә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте, яки бер зур аят укыла. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Тәкбир әйтелә, ркүгъкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүгъ тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Субхана раббиял азим. Субхана раббиял азим. Субхана раббиял азим. Ркүгътән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәми'аллаһу лиман хәмидә. Раббана ва ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Аллаһу әкбәр. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Икенче сәҗдәдән соң тәкбир әйтеп кагъдәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Кагъдәдә булганда башта тәшәһһүд укыла. Әт-тәхияту лиллаһи вас-салавату ват-таййибат. Әс-сәламу аләйкә әйюһән нәбийю ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Әс-сәламу аләйна ва аля гыйбадиллаһис-салихин. Әшһәду ән ла илаһа иллаллаһу ва әшһәду әннә Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Аннан соң тәкбир әйтелә һәм кыямга тора. Аллаһу әкбәр. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Өченче рәкәгатьнең кыямында шулай ук сәнә һәм әгузу укылмый. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә әмин диелә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Иһдина ссиратал мустакыйм. Сиратал ләзина ән'амта аләйһим. Гайрил магъдуби аләйһим вәләд-даллин. Тәкбир әйтелә, ркүгъкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүгъ тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Субхана раббиял азим. Субхана раббиял азим. Субхана раббиял азим. Ркүгътән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. الله أكبر. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. الله أكبر. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. Сәҗдәдән соң тәкбир әйтелеп кыямга торыла. الله أكبر. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә әмин әйтелә. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Тәкбир әйтелә, ркүккә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүк тәсбих әйтелә. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. Ркүктән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмиг әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. الله أكبر. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. الله أكبر. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. Икенче сәҗдәдән соң тәкбир әйтеп кагдәгә утыра. الله أكبر. Кагдәдә булганда башта тәшәһһүд, аннары салават, соңыннан дога аятын Раббана укый. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Шуннан башта уң тарафка, соңыннан сул тарафка сәлам бирә һәм сәлам догасын укып, дога кыла. Әссәламү алейкум вә рахмәтуллаһ. Әссәламү алейкум вә рахмәтуллаһ. Астагфируллаһ, астагфируллаһ, астагфируллаһ. Аллаһумма антәс-сәлам вә минкәс-сәлам. Тәбарәктә йә зәл-җәлали вәл-икрам. Шулай итеп, икенде намазының дүрт рәкәгать фарызы тәмам була.